Беренчедән, мөфти әле эшли башлаганга ел ярым гына. Икенчедән, алдагы мөфти Илдус Фәйз вакытында Диния нәзарәтенең абруе бик нык төште. Шуның өчен Диния нәзарәтенең абруен күтәрү өчен әле шактый тырышырга кирәк. Хәзерге вакытта да менә шул Диния нәзарәтендә кергәндә вертушка тору, минемчә, аның абруен күтәрми. Ә бит Госман хәзрәт вакытында. Сез аны әйттегез дә бит инде ул пресс конфер журналистлар белән очрашу вакытында. Беренче пресс-конференция вакытында әйттем. Сезнең колак калмадымы? Аны искәртмәгәннәр, игътибар итмәгәннәр. Һаман шунда торамы? Һаман вертушка тора. Мин инде Фәйз заманында да өч кенә барган идем. Бәлки мин берсендә 4-5 барганмындыр инде. Элек чара чакырмыйлар да, соң без элек, әйтик, мин үзем Госман хәзрәт эшләгәндә 2-3 көнгә бер бармыйча калмый идем Диния нәзарәтенә. Анда бар кемнедер күрәсең, бары ниндидер бер яңалык ишетәсең, мәгълүмат аласың. Аннан соң мөфти үзе дә бик ачык кеше түгел. Мәсәлән, күптән түгел генә, күптән түгел дигәнемә дә 2 ай узгандыр инде, аның матбугат үзәге әһелләре мондый очрашулар ай саен булачак дигән иде. Аннан соң 2 ай узды инде, мөфти белән очрашу булганы юк. Аннан соң гомумән миңа калса көлке, айга бер мәртәбә журналистларны җыеп очрашу. Әлбәттә, андый очрашулар да кирәк планлаштырылган. Шул ук вакытта теләсә кайсы журналист, һәрхәлдә дин темасына яза торган, алар бит күп түгел, алар 10-15 кеше күп булса, теләгән сәгатендә, теләгән көнендә миңа калса бара алып, бара алырга, күрешергә, күрешә алырга тиеш. Әйтик, бүген булмаса иртәгә мөмкин бит. Ә мөфти ул безнең ябык, аңа кемнәрдер өч аша, аңа чыгарга кирәк. Мәсәлән, мин элек Госман хәзрәткә шалтырата да идем, ул инде бүген алмаса икенче көнне ала яки шалтырата иде. Әмма миндә мөфтинең телефоны бар, мин шалтыраткач аның алганы юк. Ул күрәсең таныш кешеләрне генә ала, аладыр инде. Бәлки миндә аны шалтыратып аптыратучылар да бардыр. Ләкин бит инде шул ук 15 журналистның аның телефоннары билгеле. Һәрхәлдә инде алар абзый хәлең ничек, күршеләрең әйбәт кенә тату гына торалармы дип сорау өчен шалтыратмыйлар бит инде. Ниндидер бер яңалыкны ишетеп яки ниндидер бер мәсьәләне ачыклау өчен шалтыраталар. Шуңа күрә мөфтигә мөмкин кадәр ачыграк булырга кирәк һәрхәлдә журналистлар белән, дин темасына яза торган журналистлар белән. Аннан соң Монда үзеннән үзе сорау туа инде, нинди, безгә нинди мөфти кирәк соң, чынлыкта? Юк, ул безгә мөфти кирәк дип, ул ачык, демократик мөфти кирәк инде, ләкин бит әле һәр кешенең үзенең холкы бар, темпераменты бар, ул аңа да бәйле инде. Һәрхәлдә миңа калса, мөфтинең бит нидән, Илдус Фәиздән калган тирәлеге дә үзгәрмәде. Нигездә шул ук кешеләр калдылар. Мөгаен шул ук кешеләрнең тәэсире һаман да бардыр инде. Бәлки мөфти аны үзе шулай кирәк дип табадыр инде. Һәрхәлдә хәзер инде төрле дини оешмалар да күп әлбәттә. Шул ук әйтик, мөслимәләрнең генә ике ни бар берлеге бар. Берсе мөслимә хатын-кызлар җәмгыяте, берсе Татарстан мөслимәләре берлеге. Оешмалар юк түгел бар. Алар нәрсәдер эшлиләр дә. Дини эшчәнлек алып барыла әлбәттә. Шул ук вакытта миңа калса, гади халык белән эшләү җитми. Гади халыкка чыгу, өйдән өйгә йөрү җитми. Әйтик, мәсәлән, мин күптән түгел генә Мөслим районының Лаешбаш авылында булган идем. Әйтик, алар зарландылар, менә шул Йәһвә шаһитләреннән булган, шуларның шул оешманың әгъзасы булган ирле хатынлы яңа гына өйләшкән ике кеше килеп керделәр дип. Болар әле кайдыр Красноярск ягыннан гел читтән татарлар, авылдан авылга йөриләр менә, өйдән өйгә йөриләр. Башка төрле тәгълимат җиткерде. Ну, Йәһвә шаһитләре бит инде ул аңлыйсың да инде, свидетели Иегова. Алар ислам дин казанышлары җиткермиләр бит инде. Шуның кебек безгә дә менә динне киңрәк тарату өчен дәгъват төркемнәре оештырып, авылларга җибәрергә кирәк. Чынлап та аның составында шул Диния нәзарәтенең андагы ике-өч җегете генә түгел, ә менә шул ук менә шул Татарстан мөслимәләре берлеге корылтаенда әйттеләр бит. Аның составында юристлар да булырга тиеш, галимнәр дә булырга тиеш, шул ук кем әйтмешли, бай хатыннар да булырга тиеш, дингә кергән бай сәүдәгәр хатыннар да булырга тиеш. Чөнки син, чөнки байга Шул сәүдәгәр ханымга диннең асылын, нигезләрен икенче бер сәүдәгәр хатын гына гына түгел инде, һәрхәлдә ул яхшырак аңлата ала, чөнки алар бер-берсен, бер-берсенең мәнфәгатьләрен яхшы беләләр. Шуңа күрә эшләү ысуллары күп төрле. Аннан соң миңа калса монда теге диния нәзарәтен генә гаепләү дә дөрес түгел дип уйлыйм мин. Аннан соң бит кемнәр саный бит әле, анысы да бар. Чөнки мин берничә җирдән укыдым, мәсәлән, аның санау ягыннан да хилафлыклар шактый икән. Рәшит әфәнде, ә бит дәүләт бар, дәүләт бит инде теләсә кем, нинди кешене булса да бигрәк тә мөфтине кертә ала иде. Бу очракта дәүләт кысылмады кебек. Һәм дәүләт әлегә мөфтияткә битараф кебек. Миңа калса, ул хәтле Татарстан мөфтиянең мөфтия мөфтиенең Россия иҗтимагый палатасында булу-булмауның ул хәтле әһәмияте юк. Анда палата әгъзасы булмыйча да эшләп була. Монда Казанда да җитәрлек.